Мәдинә Маликова. Көмеш Билбау. Ак пароходка утырып, Идел буйлап сәяхәт кылганыгыз бармы сезнең? Яр чите белән пароходны тоташтырган тутырыксыз басма аша үтеп, өске палубага менгәч, култыксага таянуга дөнья үзгәрә дә куя. Көн күрешнең һәммә ваклыгы, кире тузаны, ширке чибене ярдан чигенеп, ыгы-зыгылы урамнарга кирип юалгандай була. Пароход сау булыгыз, көн күреш ыгы-зыгылары, хушыгыз вактыяк борчулар, ямансу уйлар, күңел төшенкелеге. Без саф, иркен дөньяга чыгабыз дигәндәй, дәртле аваз сала да, салмак кына борылып, ярдан ераклаша. Күз алдында гаҗәеп манзара ачыла. Дәрья киңлеге, кояш нурларында йөгрек дулкыннарын җемелдәтеп, серле рәшәгә уралган офыкка барып тоташа. Яр буйларында урман болыннар җәйрәп ята. Сулыш иркенәя, рух күрәя, йөрәк ашкына, күңелдә җир уяна. Дулкыннар, дулкыннар, ник булай шаулыйсыз? Ярларга бәрелеп, сез нәрсә даулыйсыз? Дулкыннар, дулкыннар. Кемнәрнең генә күңелен ычындырмаган Идел киңлекләре. Нинди генә телләрдә, нинди генә җырлар тибрәлмәгән аның дулкыннары күкрәгендә. Әнә, йомры башлы, салам чәчле, таза беләкле егет баян күреген киң ачып уйный. Янындагы көлсу бүдрә чәчле, тал чыбыктай нәфис сынлы кыз ычынып җырлый. Кнопочки, кнопочки, хорошо играете, расскажите, кнопочки, что о милом знаете. Җырга күп сыя. Идел киңлекләрендә күп серләр яшеренгән. Шагыйрьләрнең гомер кичүне дәрья гизү белән чагыштырулары да юкка гына түгел. Кызның бәллүр чыңыдай тавышы пароход тирәсендә очынган ак чарлакларның ак канатларына эленеп, күкләрдә тирбәлә кебек. Аның яңгырашында яшьлек ашкынуына үзәкнең өзелүе дә кушыла шикелле. Телевизор экранында мондый күренеш килеп чыккач, Әминә ихтыярсыздан аягына турып басты. Каян эзләп тапканнар моны? Әллә кайчан узган хәлләр бит инде. Бүген Казанга Украинадан зур делегация килде. Украина белән Татарстан арасындагы дуслык күптәннән матур традициягә әверелде инде дип сөйли диктор Инсаф Абдуллинның тавышы экрандагы күренешләр артыннан. Моннан берничә ел элек тә Татарстанда Ворошиловград шәһәреннән дәрәҗәле делегация булып киткән иде. Арада сәясәтчеләр, рәссамнар, каләм ияләре бар иде. Экранда сез шул делегация килгәч төшерелгән кадрларны күрәсез. Ә бит Әминә бу күренешләр бөтен төсмерләре белән үзенең генә хәтеренә уелып калды дип уйлый иде. Баксаң, телевидение саклаган икән. Әйе, кунак булып төрлесе килгән иде. Биредә дә аларны төрле иҗат әһелләре каршы алды. Алар арасында яшь журналист Әминә Мусина да бар иде. Әнә ул экранда да күренә. Кунак җырчы белән баянчы янында басып тора. Чак кына артарак Яшьләр газетасы редакторы Әмир Нуриевның да җирән башы сытык чырае чагылып узды. Бер генә дә кунакчыл хуҗа төсле түгел инде. Авызы турсайган, куе кашлары җыерылган. Ул чакта кунакларны ике зур төркемгә бүлделәр. Берсе Чаллыга китте, икенчесе Казан артына. Җырчы Нинаны башта беренче төркемгә язган булганнар. Икенче төркемдәге баянчы Леонид тыз-быз килеп, делегация җитәкчеләре белән сөйләшеп, аны үз янына күчерде. Сизелеп тора, матур җырлаганы өчен генә түгел иде. Арча, Балтач, Кукмара якларында аларны зурлап кунак иттеләр. Авыл клубларында, басуларда очрашулар уздырып, кичләрен урман аланнарында күңел ачып йөргәндә, әллә ничек кенә килеп чыкты. Баянчы егет Әминә тирәсендәрәк бутала башлады бит. Нина моңаеп, аңа карап-карап ала. Тик инсафлы, тәртипле кыз буларак, эчтән сыза. Егетне кире үзенә авыштыру чарасын тапмый иде. Аның сайын тавышы моңлырак яңгырый. Кнопочки, кнопочки, кнопочки баянные. Из-за вас влюбилась я. Что ж вы наделали? Хәлбуки,
Һич кенә дә Әминәнең ихтыярыннан тормады бу. Бергәләп концерт куеп йөрергә күнеккән бу парның арасын суытып, егетне үзенә карату уе ике ятып бер тешенә дә кермәде аның. Шулай да егетне читләштерү өчен бер караш җитәр иде бит. Ник соң әле Әминә аның мөлдерәп каравына елмаеп җавап бирде. Шаян сүзләрен хуплап көлде. Моның төбендә үртәү ята иде. Ниныны түгел, һич юк. Күңел түреннән китми торган башка берәүне үртисе килә иде аның. Ул егет гүяки Әминәнең һәр адымын, кыланмышын күреп күзәтеп тора. Куе кашлары астындагы күзләренең карашы җитди, тирән, моңсу да кебек. Аларның төбендә сүнми, сүрелми торган күмер көйри. Бәгырне көйдерә торган ут иде бу. Казанга кайткач, аларны су трамвайына утыртып, Идел буйлап сәяхәткә алып чыгып киттеләр. Ике төркем бергә кушылды. Мондый күңелле вакыйга турында язарга дип журналистлар да килде. Менә хәзер еллар узгач, телевизор экранында шул күренешләр җанланды. Әминәнең хәтерендә исә экранга сыймаганнары аерым ачык булып яңарды. Менә ул палубаның култыксасына таянып тора. Менә Леонид аның янына килеп басты. Пароходта йөзүнең шундый хикмәте дә бар бит. Син күп кеше арасында шул ук вакытта икәүдән-икәү колактан колакка сөйләшүдә гаип түгел. Күптән инде елгада йөзгән юк, диде Леонид, пароходка бәрелеп ургыган дулкыннарга карап. Монда сулышлар иркенәеп китә. Күз күреме бөтенләй башка. Уйлап карасаң, күпләрнең гомере кысынлыкта уза бит. Мәктәпне тәмамлагач, мин шахтага төштем. Күмер чыгара торган шәһәрдә яшибез бит. Ата-бабам шахтерлар. Бер көнне гадәттәгечә забойга барып җиткән идек. Бригададан бер абзый тормазогын подъемник янында калдырган булып чыкты. Ризык салган савытны шулай дип атыйлар бездә. Син яшь кеше, аякларың җиңел, йөгереп кенә барып кил инде, диде бу миңа. Чабып киткән генә идем, трах! Шартлау тавышы. Йөрәгем ярыла дип торам. Борылып карасам, забой юлын таш баскан. Ничек өскә менгәнемне хәтерләмим. Шуннан соң бүтән төшә алмадым. Аңарчы баянда уйнауны күңел ачу өчен генә кирәк дип уйлый идем. Ир-егетләргә лаек эш дип тә санамый идем. Шул хәлдән соң кадерен белә башладым. Музыка училищесына укырга кердем. Һәммәсе бирегә килеп, шушы пароходка кереп, сезнең белән янәшә басып тору өчен булган икән. Башыгыз әйләнмиме? Колак төбендә яңгыраган бу сорау сискәндереп җибәрде. Икесе дә сыннарын турайтып, борылып карадылар. Сүзгә мавыгып, сизми калганнар. Яннарына өченче берәү әмир килеп баскан икән. Ни бар анда? Шулай дип ул якын ук килде. Икесенең арасына басып, култыксадан түбән үрелеп карады. Сулышы белән Әминәнең битен үткәндә итте. Бер уйласаң, ни бар инде моның? Яшь чакта андый шуклану, шаярулар гадәти хәл бит. Тик бу күренеш нилектәндер хәтердән җуелмый. Вакыт-вакыт кайчак һич кирәкмәгәндә яңарып куя. Әллә Идел өстендә булганга микән? Ах, бар иде җәйләр, кыяшлы көннәр, гүзәл күренешләр. Аннан соң күпме айлар, еллар үтте. Баштан төрле хәлләр узды бит инде. Әминә тирән күрсенеп, дөнья хәлләрен сөйләүгә күчкән телевизорны сүндерде дә, тәрәзә янына килеп, алтын су пәрдәне ачты. Җир өстенә кыш үзенең калын кар түшәген салган. Төн аны җиңел, йомшак караңгылык юрганы белән каплап куйган. Каршы йорт белән ике аралыкта фонарьлар юк. Тәрәзәләрнең сирәгендә генә ут күренә. Аларның пәрдәләре аша саран яктылык сирпелә. Бу турдан шәрә ботакларын тырпайткан агачлар арасыннан кеше кара көндез дә сирәк уза. Хәзер исә бөтенләй җан иясе күренми. Тын, тыныч, бернинди хәрәкәт юк, җил дә исми күрәсең. Әмнә күңел тыныч түгел. Урамдагы тынлыкта ниндидер хәвеф бардыр кебек.
Юан кәүсәле, киң ябалдашлы тупыл астында, кар көртендә нинди зур кара табанда. Әминә маңгайын салкынча пыялага терәде. Гәүдә түгелмесең? Әнә башы, аяклары. Тайып егылган дисәң, сыргылтланып, бераз ялтырап сузылган сукмактан читтәрәк. Исеректер. Андыйлар урамда аунаштыргалый шул. Алай дисәң, йөрәге тоткан, яисә мие авышкан булуы да ихтимал бит. Карда озак яту берәүгә дә файдага түгел. Бик каты салкын тиясен көттә тор. Телефоннан шалтыратырга кирәк. Ойныткычка килеп алсыннар, җылыга кертеп яткырсыннар. Алар ихтибар белән карарлар. Кирәксә, хастаханәгә озатырлар. Анда тиешле чараларны күрерләр. Үпкәсе шишмәс, буыннары сызлаулы булып калмас. Ләкин Әминәне ойныткычка шалтыратудан нидер тыя. Аксыл зәңгәр су җирлектә каралып яткан шәүлә нилектәндер йөрәкне сулкылдата иде. Нәрсәсе бар инде югыйсә. Шалтыратасың да битте китте. Калганын башкалар, шул эшкә куелган кешеләр карар. Әмма телефон трубкасын кулга алгач, бармаклар үзеннән-үзе 02 урынына 03-кә басты. Ашыгыч ярдәм тыңлый, диде эшлекле, шул ук вакытта битараф хатын-кыз тавышы. Монда берәү карга чумып ята. Ни булган? Белмим. Үзе әйтмимени? Ул безнең йорт каршында, тәрәзәдән күренә. Күптән ятамы? Әле генә күрдем. Салкын тигезүе бар. Бәлки йөрәге тоткандыр. Сезнең адрес, фамилиягыз ничек? Хатын кырысланып киткәндәй булды. Хәбәрегез кабул ителде, диде сорауына җавап алгач, һәм араны изеп тә куйды. Шуның белән Әминәнең гражданлык бурычы үтәлде. Ярдәмгә мохтаҗ адәм баласы ихтибарсыз калмады. Хәзер юынып алырга да йокларга ятырга кирәк. Ләкин җан тынмады. Кар өстендәге шәүлә ниндидер кодрәт белән аны тәрәзә янында тотып тора иде шикелле. Пыяла да Әминәнең күзлеге дә парланды. Аларны сөрткәләгәндә борчылудан куллары калтыранды. Ник килмиләр икән инде? Туңа бит. Хәлбуки йөрәге белеп сыкрана иде аның. Карда яткан кешенең аягына басарлык кына түгел, сыннын тотарлык та егәре калмаган. Телен әйләндереп сүзен әйтерлек тә хәле юк иде. Тик әледән-әле кирфекләре күтәрелә дә, мөлдерәгән күзләре алтын су яктылык сибелгән тәрәзәгә төбәлә. Карашының күзгә күренмәс нурлары 2 катлы пыяла аша үтеп, якты бүлмәдәге кешенең күңеленә барып ирешер кебек тоела. Әйе, шулай булырга тиеш. Бу затны үз янына күз карашы белән чакырып китергән чаклары бар иде бит аның. Мин килдем, тик яныңа керә алмыйм. Кил тәрәзә янына дип дога укыгандай ялварды ул күңеленнән. Кара бирегә, син генә коткара аласың мине, син генә. Күпмедер онытылып торганнан соң, тагын берничә мизгелгә зиһене ачылгач, ул чыннан да тәрәзә янында таныш шәүләне күреп алды. Килдең, дип пышылдады кипшенгән иреннәре. Хәлемне сиздең, һәм бөтен вөҗүден биләгән куркудан арынгандай булып, күзләрен йомды да онытылды. Аны күзәтеп торган Әминәгә минутлар бик әкрен узак кебек тоелды. Ниһаять, каршы йорт артыннан яшел уазик килеп чыкты. Туктады, кабинасыннан куртка кигән 2 кеше төште. Иллә дә гамсезләр, әкрен кыймылдыйлар инде. Бераз вакыт кулларын буташтырып, сукмакта топтандылар. Кирткә батасылары килмейде күрәсең. Менә ниһаять, берсе әкренәйтелгән кинокадрдагы кебек пышмый гына аягы белән кир-киртен сыдыргалап, топтанып, эс салганда итте. Аннары теге гәүдә өстенә иелде. Икенчесе аның янына узды. Берсе тез астыннан, икенчесе иң башыннан тотып, теге кешене күтәрделәр. Ә ул шактый таза гәүдәле икән. Шуның өстенә сынын да тотмый. Ян башы турыннан урталай сынгандай, карны сыдырып, салынып төште. Хушсыз иде булса кирәк. Тегеләр исә буйсынга оннан калыш. Авыр капчыкны өстрәгәндәй, бата тая интегеп, бәлки тиргәнеп, сүгенеп тәдер, машина эченә сирәп керттеләр. Аннары, мөгаен,
жеңіл сулаптыр, шалбар балакларын қоққаладылар. Ниһаят, машина кузгалып, урам якка бұрылды да күздән югалды. Хушсыз. Кемнеңдер газизедер. Ата-анасы, бәлки, хатыны, улы, кызы бардыр. Югалтканнардыр, эзлиләрдер. Кесәсендә документлары булса, шундук өенә шалтыратып әйтерләр әлбәттә. Әгәр кемлеген белсә, Әминә үзе дә шушы минутта ук хәбәр итәр иде. Бу хәлләрне ул соңыннан 1000 мәртәбә күз алдыннан уздырды. Нишләп йөрәк сизгер икән дә, ник баш эшләп җиткерми икән? Сизенде бит, сизенде, тик аңлап җиткермәде. Ах, әгәр белгән булса, йөгереп чыгар иде дә, күтәреп кенә алыр иде. Ул чакта борчылуын куарга тырышты. 6 яшьлек Нариман караватында мышнап йоклый. Ире Нәзир телевидениедан бер төркем белән Чиләбедә яшәүче татарлар турында тапшыру әзерләргә командировкага киткән иде. Өйдә тыныч, борчучы юк, арыган, йокларга вакыт. Әле генә Әминә үзе җитәкләгән хәйрия җәмгыяте турында Яшьләр газетасы өчен мәкалә язып тәмамлады. Иртәрәк торып, баланы уятканчы шуны тагын бер тапкыр укып, төзәтеп чыгарга кирәк булыр. Икенче кичне ул Нариманны бакчадан алып кайтып керүгә телефон шалтырады. Хәерле кич, диде бераз карлыкканрак ят ир тавышы. Милициядән бу, тикшерүче Вәлитов. Кичә кич ишек алдында бер кеше ята дип, ашыгыч ярдәмгә сез шалтыраттыгызмы? Әйе, мин. Көндез трубканы алмадыгыз. Мин эштә идем, монысы өй телефоны. Әтеге адәмне кичә шундук килеп алдылар. Рәхмәт, югыйсә карда күпме ятып була? Озак яттымы ни? Белмим шул. Мин аны очраклы рәвештә тәрәзәдән карагач кына күреп алдым. Сезнең кемегез соң ул? Бер кемем дә түгел. Бер хәл булган мәллә. Нык ук чирләп китмәгәндер бит. Үпкәсе мазар шишенеп. Ул нишләптер нәкъ менә сезнең турыгызга килеп егылган. Моның берәр хикмәте юк микән? Сез ничек уйлыйсыз? Аның хакында уйларга башыма да килгәне юк. Кем кайда тайып егылмас? Урам уртасы бит. Урам дип үк әйтмәс идем мин. Тыкрыкның да аулагы. Андый җирдә халык күп таптанмый дип уйлангандай дәвам итте тикшерүче. Безгә очрашып сөйләшергә кирәк. Ә нәрсәгә? Кем соң ул? Ник якыннарыннан сорамыйсыз? Иртән 9-да очрашсак яхшы булыр иде. Тикшерүче сорауларга җавап бирмәде. Каршы килмәссез бит. Килештек алайса. Сездән ерак түгел бит без. Адрес 24-нче бүлмә. Мин дежурныйга әйтеп куярмын. Ул сезгә юлны күрсәтер. Шулай дип ул, ни әйтергә белми аптырап калган Әминәнең телгә килгәнен көтеп тә тормыйча, телефон трубкасын куйды. Юньлелеккә түгел иде бу. Әллә соң теге адәм үлеп үк киткәнме? Бик ихтимал. Машинага салганда тәнендә җан әсәре сизелмәгән иде. Хәер, күз күрмәгән, колак ишетмәгән бәндә өчен ник хафаланырга әле? Миллион халыклы Казан каласында яшибез ләбаса. Морглары да, мәңгелеккә озатучы оешмалар да, зиратлар да туктаусыз эшләп тора. Бала тудыру йортлары кебек үк. Бәлки ул адәмнең кесәсендә документлары булмагандыр. Үзе хушсыз ятадыр. Зәүчесе дә юктыр күрәсең. Калада иясез сукбайлар күп диләр. Шуларның берәрседер. Бәлки кыйнап ташлаганнардыр үзен. Милиция андыйны тикшерергә мәҗбүр. Җеп өчен таба алмыйлардыр. Кемгә барып ябышырга белми торганнардыр. Әрепләшеп тә булмый. Бармасаң үзләре килеп җитерләр. Иртән эшкә барганда сугылып чыгарга туры килер. Әминә шулай уйлады. Тышкы ишектән кергәч, Әминә каракул тунының кесәсеннән кулъяулык алып, парланган күзлек пыялаларын сөрткәләде. Сул яктагы рәшәткәле тәрәзә артында утырган яшь кенә сержант аңа сынаулы, хәтта кырыс карашын төбәгән иде. Сез кемгә? Документларыгыз бармы? Кызыл күн тышлы тонык нәмәне кулына алып, аның тышына алтын хәрефләр белән уелган Союз журналистов СССР дигән язуны күргәч, ачылып китте, елмаеп җибәрде үзе. Безнең Мансур Хуҗиевичтан интервью алырга килдегезме? Аның хакында язып торалар шул. Һәм дөрес эшлиләр.
Мәскәүдә ничектер, белмим, ә менә Казанда ул бердән-бер, үткен, төпле, гадел. Үзе биредәме? Әле генә килде. Көтәм диде. Икенче катта, баскычтан менгәч сулга. Озатып куйыммы? Табармын. Мансур Хуҗиевич күксел төстәге бераз таушалган костюм кигән, нык бәдәнле, йомры башлы, шал кергән, куе чәчле, бик тә җитди чырайлы 50 яшьләрдәге абзый икән. Әминәне күргәч, өстәлдә яткан кәгазьләрдән башын күтәрде. Күзләрендә диккать, таләпчәнлек тә, шул ук вакытта кайгыртучанлык та чагылды кебек. Кырыс холыклы әтиләр тик тормас балаларына шулай карый. Исәнләштеләр, Әминә аңа да тонык нәмәсен сузды. 50 дә шәп документ иде бу. Аны күргән һәркем белә. СССР журналистлар союзына талантлы, тәҗрибәле язмалары белән танылган каләм әһелләрен генә кабул итәләр иде. Әминә Мусина аңа Совет гаиләсе журналында эшләгән чагында керде. СССРның таралганына берничә ел инде. Әмма мондый тонык нәмәнең бәһасе кимемәде. Киресенчә, арта бара шикелле. Моны яхшы белгәнгә, документ сораган җирдә Әминә паспортын түгел, шушы катыргыны күрсәтә. Аны ачып карагач, тикшерүче абыйның шыма кырылган йөзе ачылып китте. Бәй, коллегалар икән бит без. Эш пешә инде булай булгач. Шулай дип урыннан торып басты ул. Узыгыз әйдә, узыгыз, утырыгыз. Әминә күлемсерәп куйды. Мондый эштә сезнең белән тигезләшеп буламы? Аннары мин хәзерге вакытта редакциядә эшләмим. Хәйрия җәмгыятен җитәклим. Журналист кеше кайда эшләсә дә каләм иясе булып кала. Безгә ничек карыйсыз бит? Тигез итепме, әллә өстәнме? Бәгъзе журналистлар чамасыз халыклана. Эфирдан килсәләрме? Сорауларына җавап табып бетерерлек түгел. Чыннан да эфир исемле шәһәр телевидениесында эшләүче егет-кызлар кыю, төпченүчән, хәтта әрсез буларак Казанда дан тоталар. Бу очракта сорауларны сез бирергә җыенасыз бит әле, диде Әминә. Сорауларга керешкәнче, безгә бер җиргә барып килергә туры килер. Ярты сәгать вакыт табарсыз бит. Сез әйткәнгә ничек карышасың инде? Киттек алайса. Кая? Баргач күрерсез. Гаҗәп иде бу. Әмма артыгын төпченә алмыйсың. Милиция бит ул. Синнән бөтенесен сыгып чыгара. Үзе исә теләгәнен генә әйтә. Менә ул телефон трубкасын алды. Русланга әйт, машинасын кабызсын. Хәзер барабыз. Мин машинада, диде Әминә. Безнеке кулайрак булыр. Иртәнге якта шәһәр урамнарында, әле анда, әле монда машиналар тыгылып туктап кала. Бөкеләр хасил була. Шәһәрнең квартал дип аталган районында яшәүчеләр мондый афәттән айруча нык иза чигә. Хәзер аларга нәкъ менә шуннан Казан суның аргы ягына барырга кирәк икән. Түбәсенә йылкылдаук лампа куелган. Халык арасында аны зәңгәр чиләк дип тә атыйлар. Аклады, елга аша салынган күпергә таба юнәлде. Әледән әле сиренасын чинатып, туктап калган машиналарны әле бер, әле икенче яктан уратып, урыны белән тротуарлардан җилдереп барды. Сары чәче иңнәренә таралып төшкән 25ләр тирәсендәге озынча ак чырайлы Руслан ара-тирә тиргәнеп алды. Карагыз әле, Мансур Хуҗиевич, нишлиләр булар, Трамвай юлына басканнар бит. ГАИ ни карый? Акчага права өләшүдән башканы белмиләр ахрысы. Күрәсезме нинди әкәмәт? 4 машина үбешкән бит монда. Кайчаннан бирле торалардыр инде. Аннары тәрәзәсен ачты да, янәшәдә басып торган машинаның шоферын тиргәп ташлады. Ты куда, козел, прешь? Жить надоело? Прав хочешь лишиться? Или по нарам соскучился? Казан шоферларының авызыннан кыйлып кына тора торган сүзләр бу. Козел дигәне дә кимен куймас иде. Машинаның түбәсендәге ут күзен камаштыра, кысылган иреннәрен генә чәйнәргә кала. Ниһаять, күперне чыктылар. Машина көньяк трасса дип аталган, уртасыннан трамвай рельслары сузылган киң юлдан уңга борылып, сөзәк үргә менә башлады. Әминәнең күңеленә шым йөгерде. Юньле юл түгел иде бу. Анда медицина үзәкләре,
иркен ихаталар ішінде куан салу станциясы, арырак 15-ші хастахана. 6 котлы саргылт бина артында, киң ихатаның аргы ягында моргы да бар. Ник киләләр алар монда? Бырыл, ишек алдына керәбез, диде тикшерүче шоферга хастахана турына җиткәч. Зур капка шар ачык, керер юлны аклы-каралы арата бүлеп тора иде. Машина сиренасы чинады. Эшке яктагы биек будканың тәрәзәсеннән караучы картның куркынган чырае чагылыбызды. Арата өскә күтәрелде. Милиция машинасының юлын бүлеп, документ фәлән сорап тормадылар. Алар тышкы ишектән эчкә керүгә, гардеробның култыксасы аша ак халатлы юан хатын үрелеп карады. Каршысында тезелеп торган 5-6 кешегә читкә тайпылырга ишарәләп, тикшерүчегә кулын изәде. Исәнмесез? Килегез, кил. Мансур Хуҗиевичның бирегә беренче килүе түгел иде күрәсең. Хатын сузылып тикшерүченең курткасын, Әминәнең тунын, бүреген алды да 2 халат башмаклар сузды. Эшкә уза торган ишек төбендә түшенә охрана дигән язу тагылган ир заты басып тора иде. Тикшерүчене күрүгә юл биреп читкә тайпылды. 4-нче катка менеп, озын, биек, шыксыз коридор буйлап киттеләр. Аларга каршы зәңгәрсу пижама кигән ир затлары, чәчәкле фланель халат кигән хатын-кызлар очрады. Төрлесе төрле яшьтә, җенес кыяфәттә булуларына карамастан, чырайларына чыккан хасталарга хас күндәмлек, карусызлык галәмәте аларны бер иш итә иде. Әле кайчан гына күңелне алда торган мәшәкатьләр, гадәти яшәеш гамнәре биләп алган иде. Һәм мондый халәт көндә кабатланып торганга, бүген дә шулай булыр иде кебек. Ләкин бирегә кергәннән соң яшәешнең агышы әкренләп, әмма кытылгысыз рәвештә үзгәрә башлады шикелле. Әйтерсеңлә, җанга сиздерми генә җиңелчә томан сара иде. Ул шыксыз коридорларының почмакларыннан саркый. Башмакларын сөйрәп атлаган кешеләрнең йөзләренә сарылган. Аннан да бигрәк янәшә атлаган кешенең кыска кирфекләренә уралган иде. Ник бер сүз әйтми ул? Коридорның аргы башы акка буялган зур ишек белән бүлеп куелган. Анда реанимация бүлеге дип язылган иде. Мансур Хуҗиевич шакуга ишек ачылып, авыз-борынын битлек белән каплаган кыз күренде. Без тикшерү бүлегеннән. Баш врач сезгә әйтеп куям дигән иде. Эштән аларга каршы шундый ук битлек кигән ак халатлы яшь табиб атлады. Палатага керүгә Әминәнең күз аллары караңгыланып киткәндәй булды. Караватларда хәрәкәтсез яткан гәүдәләр, алар янындагы тимер таякларга иленгән шишәләр, алардан сузылган көпшәләр аның өнен алды. Менә ул, диде табиб пышылдап, һәм түргә, жалюзи белән капланган тәрәзәгә башы белән куелган караватка ишарәләп. Туташ акка төренгән гәүдә зур иде. Бите ак марлига уралган. Күз уемнары белән авыз-борыны турында гына ачыклык калган. Борынына да, сул беләгенә дә нечкә пластик көпшә беркетелгән. Хушына килмәдеме дип сорады тикшерүче. Юк әле, тиз генә айнымастыр кебек. Аларның булай да пышылдап әйткән сүзләре Әминәнең колагына бөтенләй килеп ирешмәде. Ян яктагы караватларны куе томан сарды кебек. Түрдә яткан кешенең марля астыннан бүселеп чыккан бакыр тимер чыбык кебек чәч очларыннан ычкын чәчрәп, бәгыргә ялкын үрләттемени. Булмас, мөмкин түгел. Җирәнчәчләр азмыни. Ләкин карават кырыеннан салынып төшкән кул, шакмаклы киң тырнак берәүдә генә. Андый юк бүтән. Әминә алга атлады. Карават янына тезләнде дә, кайнар кулны битенә терәде. Синмени бу алтыным, нурлы ярым, нишләттеләр сине? Әминә хушсыз кешенең бармакларын күз яшьләре белән чылатып, назлы сүзләр пышылдап үбә, үзенә текәлеп карап торган 2 ирнең барлыгында оныткан иде. Әйдә чыгыйк дип, аның иң башына кулын салды табиб. Монда озак торырга ярамый. Бигрәк тә булай истерикага бирелеп. Коридорга чыккач, Әминә ашыгып сумкасыннан кул яулыгын алды. Күзлек астыннан күзләрен сөртеп, табибның йөзенә текәлде. Ни булган аңа?
Күп төрле травма. Башында, ішкі органнарында. Нәрсәдән? Кыйнаганнар. Кем? Табиб иңнәрен генә сикертеп куйды. Әминә тикшерүчегә борылды. Кем кыйнаган? Ник? Без дә шуны белергә теләр идек. Мин моннан китмим. Аның янына утырам, диде Әминә. Мин сезне аңлыйм, диде табиб. Сез ауруның иң якын кешесе, хатыны. Әмма без моны рөхсәт итә алмыйбыз. Ярдәмегез тимәс, кымачаулаячаксыз гына. Егезгә кайтыгыз, хәл алыгыз. Сезгә көч җыярга кирәк. Соңгысы Әминәне сискәндерде. Әллә? Хәзергә үзеп кенә берни дә әйтеп булмый. Комадан чыкканын көтәбез. Бәлки, кыйммәтле дарулар кирәктер. Консилиум җыярга. Консилиум җыярбыз. Дарулар җитәрлек. Бәлки, башка хастаханәгә күчергәдер. Республиканскийга. Бу хакта сүз булды. Аны кузгатырга ярамый. Ләкин аны мондый шартларда яткыру бернинди кысага да сыймый. Әминә сыры топлар җәелгән биек түшәмне, зәңгәр буявы кыршылган стеналарны күздән кичерде. Ауруны стеналарда аламый, диде табиб, туры кашларын җыерып. Белгечләр чакырырга, иң яхшыларын. Табиб хастаханәнең начар даны турында яхшы белә. Шуңа күрәдер дә Әминәнең уйламый әйткән сүзләрен айруча авыргала иде. Үзегезне кулга алыгыз, ирегез хакына. Кайда дәвалана иде ул? Безгә аның дәвалау карточкасы кирәк. Анамнезын ачыкламыйча торып, бернинди консилиумда тиешле дәвалау чараларын тәкъдим итә алмый. Мондый ауруның якыннарына көч күп кирәк булачак әле. Әзер торыгыз. Әминә шит кешене авыр хәлдәге хаста янына якын җибәрмәячәкләрен яхшы аңлый иде. Шуны уйлап, мин аның хатыны түгел диюдән тыелды. Хушына килүгә безгә хәбәр итегез, диде тикшерүче табибка. Һәм Әминәнең беләгеннән тотып чыгу ягына тартты. Коридордан баскычка борылгач, Әминә яшьле күзләре белән тикшерүчегә төбәлде. Хатыны Луиза Нуриева, Төркиядә бит. Кичә генә очраштылар дип ишеттем радиодан. Сез бу кешене Нуриев димәкчемени? Ничек? Сез аны танымадыгызмыни? Әлегә ул билгесез кеше булып санала. Документлары юк. Башы бите уралган, үзеннән сорап булырлык түгел. Ә сез ялгышмыйсызмы? Якыннарыннан сорагыз. Хатыны китте дисез бит. Әминә үзен кулга алырга, сулкылдавын тыеп, булдыралган кадәр излекле итеп аңлатырга тырышты. Андагы иске шәһәр белән Казан арасында тугандашлык элемтәләре турында килешү төзиләр бит, диде. Нуриева делегация җитәкчесе. Документларга ул кул куячак. Бүген иртәгә кайтып җитмәсләр шул. Берничә көн Стамбулда да булачаклар. Үзләре белән рәссамнарны җыр һәм бию ансамблендә алып киткәннәр. Концертлар куячаклар, күргәзмәләр уздырачаклар. Соңгы хәбәрдән ишеткәнсездер бит. Шалтыратырга кирәк. Кайсын, шундук хәбәр итәргә иде. Кайчан ул шундук? Потерпевшийның, имгәнгән кешенең дим, кемлеге әле генә беленде. Анысы да әлегә ике сарылы. Бәлки сез ялгышкансыздыр. Документларын карамадыгыз, йөзен күрмәдегез. Әминә башын иде. Эх, ялгышсам гына иделе, диде үз алдына пышылдап, иреннәрен чак тибрәндереп. Кайтсын соң Луиза. Юкка чыгарсын минем сүзне. Нуриевның дәвалану карточкасы спецтадыр инде. Спец дип халык арасында Шмидт урамындагы хастаханәне атыйлар. Анда республиканың җитәкчеләре, абруйлы кешеләре дәвалана. Нуриев та төшен яматырга яисә рентген үтәргә кирәк чакта, билгеле инде, участок сырхауханәсенең коридорында чиратта утырмагандыр. Анда хәбәр итәрбез. Ничек дәвалыйсын, үзләре карарлар. Тиешлесе эшләнер. Әйдәгез, диде тикшерүче. Әминә ничек итеп бинадан чыкканын, ничек итеп машинага утырганын, ничек итеп кабат тикшерүче бүлмәсенә кергәнен аңышмады. Мин сезне аңлап бетермим, диде Мансур Хуҗиевич, карашын өстәлгә төбәп. Мәктәп баласы түгелсез. Үзегезне кулга алырга тырышыгыз. Хәзер без кайбер нәрсәләрне документлаштырып куярбыз. Монысы сискәндереп җибәрде. Нәрсәне? Аңсыз яткан ауруны тануыгызны, аның халык депутаты Әмир Солтанович Нуриев икәнлегендә шигегез юклыгын кәгазьгә теркәп куярга кирәк. Баштук айныткыч машинасында дыңгырдатырга кирәкмәс иде. Нык исерек булмаган ул. Бераз салмыш кына.
Қонында 1 промилле гына спирт табылған. Ішә торган гадәте юганың. Караңгы иде, корга чумган. Ойнытқышны мин чакырмадым бит. Ашыгыч ярдәмгә шалтыраттым. Сез дә инде Әмир Нуриевны танымаска. Эшкә шым кергән иде керүен. Кай җирендер аңа ошаттым. Ләкин тәгаен әйтә алмадым. Соңгы булып аны сез күргәнсез бит. Нишләп соңгы? Сез күргәннән соң аны милиция алып киткән. Һәммәсен тиешенчә документлаштырганнар. Менә хәзер без дә шулай итәрбез. Миңа китәргә рөхсәттер бит, диде Әминә, кәгазьләргә кул куеп, аяк үрә торып баскач. Мин сездән иртәгә иртән янә бирегә сугылып чыгуыгызны үтенер идем. Ник? Хәзер кем икәнен беләсез бит инде. Калганына минем кирәгем юк. Ә менә мин алай уйламыйм. Сез бик кирәк әле безгә. Миндә бик күп сораулар туды. Хәзер сорагыз. Бүгенгә җитеп торыр. Тагын шуны кисәтеп куям. Сез бу хәбәрне Нуриевага ирештерми торыгыз. Анысы сезнең бурыч. Хәтәр хәбәрне гадәттә милиция китерә. Сез, журналистлар, кимчелекне генә күрәсез шул. Күпме кешене коткарабыз, күпмесен сөендерәбез. Анысы сезнең каләмгә сирәк эләгә. Тик бу очракта сезгә телегезне дә, каләмегезне дә тыярга туры килер. Һәммәсен югарыдагылар хәл итәр. Нуриев бит ул. Нишләп нәкъ менә сезнең тәрәзә турында шушы фаҗигага юлыккан ул? Шәһәр урамнарын тәпи-тәпи таптый торган зат түгел. Персональ машинасы кайда булган? Кем кыйнаган? Мин каян белим? Башка чакта җинаятләрне тикшерергә журналистларны куш, бездән уздырып җибәрәсез. Милицияга акыл өйрәтеп туймыйсыз. Бу очракта менә урыслар әйтмешли. Карты в руки, уйлагыз, тикшерегез, рәхмәт әйтербез. Мактау кәгазе биребез. Иртәгә иртүк мин сезне зар интизар булып көтәчәкмен. Милиция бүлегенең капкасы янында Әминәне зәңгәр бер кәвешле ГАЗ-53 машинасы көтеп тора иде. Мондый машина башка бер кайда да юктыр. Моны күпләр белә дә. Казан белән Чаллы арасын еш җилдереп узарга туры килә. Андагы ГАИ постлары туктаткалыйлар. Тик борчыласы юк. Юл йөрү кагыйдәләрен бозган өчен түгел. ГАИ егетләрен кабинаның ишегенә алагаем зур итеп ясалган бик тә матур кызыл ай сүрәте кызыксындыра. Матур булмый ни. Аны газета журналларны бизә устасы, мәгълүм рәссам Айдар Үтәганов үзе ясап бирде бит. Әминәне хатын-кыз буларак яратканга һәм журналист буларак хөрмәт иткәнгә эшләде ул бу эшне. Юкса, үз-үзен ихтирам иткән рәссам андый белән шөгыльләнә димени. Сүрәт шәп, ГАИ хезмәткәрләренең күңеле хуш. Мәчеттән мәлләсез дип сорый ул. Юк, без хәйрия җәмгыятеннән. Фәкыйрьләргә ярдәм итәсезмени? Юлларыгыз уң булсын. Әйе, машинасы дөньяда бер. Шофёры да тиңдәшсез мөгаен. Яшы 40-ка җиткәч тә сыйык сынлы, сабый холыклы булып калган шофёрны күргәнегез бармы сезнең? Әнә ул, ачык тәрәзәдән башын сузып, сары кирфекләре арасыннан зәңгәр күзләре белән мөлдерәп карап утыра. Киттек Рәмис эшкә, диде Әминә кабинага менеп утыргач. Аның эш урыны шәһәр уртасында. Татар иҗтимагый үзәге бинасындагы 2 бүлмәдән гыйбарәт. Аларында 2 эшлиләр. Әминә үзе һәм ярдәмчесе яше 60-тан узган Миннур апа. Бу арада алар бик мотавыклы эшкә керешкәннәр иде. Казан янындагы санаторий гарип балаларны гына җыеп, бер смена ял иттерергә кирәк. Юлламаларны хөкүмәт бирә. Оештыру гына җәмгыять өстенә төшә. Өстән караганда әллә ни юк та шикелле. Ләкин ныклап тотынгач, кыенлыклар килеп чыкты. Күп очракта гарипнең холкы да ташка үлчим. Көен табу җиңел түгел. Өстәвенә иң авыр хәлдәге балалар шәһәрнең төрле якларында яши. Юлламалар исә районнарга бүлеп бирелә. Гарип баланы сәламәтләр белән бергә ял итәргә җибәрсәң, ул кимсенә, түбәнсенә, рәхәт шигәсе урында эштән сыза. Әниләрне дә читен.
Андый шартларда нинди ял итүдә, нинди дуалану инде ул. Бер иш балалар җыелган җирдә исә бөтенләй башка. Иң беренче эш итеп, шәһәрнең төрле районнарында яшәүче кулсыз аяксыз бичара балаларның, урын өстеннән кузгала алмаганнарның исемлеген төзеделәр. Ата-аналары белән киңәшләшкәч, ныклап эшкә керештеләр. Бик мохтаҗ, фәкыйрь гаиләнең берсе Юдинада ук яши икән. Телефоннары да юк. Әминә Миннур апаны машинага утыртып шунда җибәрде. Үзе төрле оешмаларга ярдәм сорап хатлар язарга утырды. Тормыш мәшәкатьләре үз көе белән бара. Көндез эштә кирәкле кәгазьләр язылды, килгән кешеләр белән сөйләшенде. Кичен Нариманны балалар бакчасыннан алып чыгу, кибеткә кереп чират тору, пешерү, ашау, баланы юындырып йокыга яткыру, аннан керен юып элү мәшәкатьләре белән узды. Әлдә ярый ул бар. Аның токылдавын тыңлау, башыннан сыйпау, әкиятләр сөйләү бәгырне туктаусыз көйдереп торган утлы күмергә су сипкәндәй итә. Инде менә бала күзләрен йомып, татлы мыснап тынып калгач, йөрәккә янә ут капты. Әминә тагын тәрәзә янына барып басты. Ничек булды соң әле бу? Нишләп ул Әмирне танымады? Күңеле тынгысызланган, хәтта ничектер шомланган иде бит. Юкка булмаган икән. Әгәр тәрәзәгә алданрак күз салса, Әмир табиблар кулына иртәрәк барып керсә, хәле булай ук начарланмас иде бәлки. Теләкләрең чынга аштымы, диде Әминә ачынып үз-үзенә. Газапланып сызлансын иде, бәгыреп пәрә-пәрә телгәләнсен иде дип күпме теләгән идең. Бу уй аңа коточкыч булып тоелды. Зур тизлек белән машинада барган шофер кинәт берәрсенә килеп бәрелсә, шундый хәлдә кала торгандыр. Әйе, рәнҗиде, иченнән генә тиргәде, әмма бер кайчанда авыр имгәнүен, үлемен теләмәде. Сөйгән ярын, уйлап җиткермичәме газапларга дучар иткәнен, ниһаять аңласын, аяныч хаталарын танып бәргәләнсен, үкенечләренең утлы кисәве бәгырен көйдерсен. Менә шуны гына күз алдына китерә иде Әминә. Аны үлем чигендә күреп, үкенечләр ялкынында үзем янармын. Хәлсез кулларын күз яшьләрем белән юып үбәрмен дигән уй аның башына да килмәде. Ах, нинди нык, көчле иде бит ул куллар. Нинди назлы була ала иде алар. Күпме төшләрендә күрде ул аларның иңнәренә сарылганын. Бер күрүдә, беренче караштан ук алар арасында утлы җеп сузылып, йөрәкләрен бер-берсенә бәйләп куйгандай иткән иде бит. Әгәр дә тиң парлар бер алмадан яратыла дигән сүз дөрес икән, алар мөгаен шундыйлардандыр. Әйе шулай, йөрәкләргә бер алманың ике яртысы бүлеп салынгандыр. Соң бу ике шәхеснең миенә, аңына, ул яктан карасаң ничек? Күп нәрсә салынган иде аларның аклына, зиһененә, әмма теге алманың юкка бер телеме дә юк иде анда. Бик иртә хәреф танырга өйрәнгән һәм китап кортына әверелгән Әминә хикәятләргә чын күңелдән ышана иде. Аларда мәхәббәт шулай тасвирлана бит. Андый парлар бер-берсен үзелеп сөяләр генә түгел, ярты сүздән аңлашалар. Вакыт кына да гайрәт чүге юкта юк инде. Ачуланышу, үпкәләшү дә мөмкин түгел. Аларны аерса да кара эшле бәндәләр, залимнар гына аера. Бу очракта исә һич тә алай килеп чыкмады. Педагогия институтының Тулай торагында спорт залы бар. Һәр якшәмбе анда бию кичәләре үткәрелә торган иде. Университетның Тулай торагы да ерак түгел. Яшьләр бию кичәләренә бер-берсенә йөриләр. Дөрес, университет абруйлырак уку йорты дип санала. Анда укучыларның борыннары чиенкерәк. Алай да аралар гына түгел, күңелләр дә якын. Тегесендә дә, монысында да авылдан килгәннәр күп. Арада бергә үскән укыганнары да бар. Залда Амур дулкыннары исемле вальс яңгырый иде. Бии башламаганнар әле. Егетләр, кызлар стена буенда тезелешеп басып торалар. Ишектән керүгә Әминәнең карашы түр стена буенда
швед стенкасы фонында басып тұрған егеткә төбәлде. Дөресрәге шәшенә. Түшәмдәге лампочкалар яктысында аның йомры башы үзенә бер төрле булып яктырып тора иде. Андый төсне музейларда күрергә була. Борынгы курганнардан табып алынган хәзинәләр шундый. Һәм ул музейларның соллы ишек тоткалары. Ул тоткалар гадәттә арыслан башы рәвешендә ясалган. Музейга куярга лаек башны нык җилкәгә утыртылган туры муен тотып тора иде. Үз сүзле, кире беткәнгә охшаган, хылкы кыскадыр дигән уй узды Әминәнең башыннан. Дәрәҗәсен бик беләдер күрәсең. Джинсы костюмы өстеннән ак якасын чыгарып салган. Оста киенгән. Яшьләр арасында да бер иш күренер. Саллы түрәләр янәшәсендә дә шит булып тоелмас. Әминә ян стена буенда басып торган группадашы Фәрдия янына узды. Муенын теге егет тарафына борылудан тыярга тырышты. Әмма Фәрдиядән яшерә алмассың. Казах кызына охшаган җәенке чырайындагы шымырт күзләре тышыңдагыны гына түгел, ишеңдәгене дә әллә каян күреп тора. Кара нинди егет килгән безгә дип, түгәрәк иягы белән чак сизелерлек итеп егет тарафына ымлады ул. Тик син ымсынма. Нәрсәгә ымсынган әле мин? Каптырып өлгергәннәр шул инде. Шулай дип, ак кофта, кара итәк кигән шәм кебек төс сынлы, шымайтып таралган кыңгырт чәчле кызга ымлады. 3нче курста укучы Луиза иде бу. Күптән түгел шушы тулай торакта яши башлады. Шибәр кыз, сүздә юк. Кара туткылрак йөзе сөйкемле. Нечкә муйнында башын югары тота. Горур, әмма тәкәббер түгел. Андыйлар кеше көен таба, шул ук вакытта сиздерми генә башкаларны үз җаена сала белә. Әминә күңленнән үзен аның белән янәшә баскандай чагыштырып карады. Буйга ул кыз әлбәттә биегрәк. Әминә метрда 60 кына. Теге 1-5 сантиметрга озынрактыр. Үкчәле туфли кигәнгә егете белән тигез кебек күренә. Куе кыңгырт чәчле, төсе бите килешле, курчак кебек буй сынлы Әминә беркем янында да ким күренә торган түгел. Калын пыялалы күзлеге генә тәсирне бераз боза. Әмма ул ачыклыгы, сүзчәнлеге, чаялыгы, күңел сизгерлеге белән алдыра. Бигрәк пар килгәннәр инде, диде Фәрдия, теге егет белән кыздан күзен алмыйча серле көлемсерәп. Фотограф кына юк. Карточкага төшереп алырга да икесен бер йөрәк сурәте эченә куеп, астына «Без бергә гомергә» дип язып, открытка чыгарга булыр иде. Исемнәре генә туры килеп бетми. Әмир белән Луиза. Сәер яңгырый шулай бит. Әмир исемлемени? Җисеменә лаек булганча. Борынгы чорда туса, чын Әмир булыр иде. Дөресрәге хан. Чыңгыз хан да җирәнчәчле булган бит. Университетның татар теле бүлегендә укый. Бик актив егет. Үзләренең профсоюз оешмасында бөтен эшне шул оештыра. Курсташлар арасында Фәрдияне инфаркт-бюро дип атаулары бердә юкка түгел. Кызы Софинформбюро кебек һәммәсен белеп тора. Белгәннәрнең күбесен институтның педагогик кадрлар өчен дигән күп тиражлы газетасына яза. Я бәйрәмнәр уңаеннан чыга торган стена газетларына урнаштыра. Үзе дә институтның профсоюз оешмасында. Группада взносларны ул җыя, каторгларга маркаларны теле белән ялап ябыштыра. Күпме сосы клей ашадың инде син дип, егетләрнең кайсылары шаярып та алгалый. Алай да өйләнешкән пар түгел бит. Бик теләсәң тартып алып була дип дәвам итте Фәрдия. Бию кичәсендә егет аулап йөриммени инде? Бию кичәсе ни өчен соң ул? Әллә мине дә гаепләр идеңме? Зайка белән шушында танышкан өчен. Луиза? Фәрдия үчекләп көлемсерәде. Җиңүче иш син. Теләгәнеңә ирешми калганың юк. Чыннан да группада Әминәгә җиңүче кушаматы такканнар иде шул. Моңа беренче чиратта аның шахматтагы җиңүләре сәбәп булды. Ул институтның җыелма командасында беренче тактада уйный. Шәһәр ярышларында катнаша. Студентларның зирәклеге белән дан тоткан авиация институты чемпионкасында отты. Группада имтиханнарны гел отличныга биреп барган ике студентның берсе ул. Икенчесе Арнольд Мильграм. Сессия башланса, кемдә булса, Мильграм Мусина
алгы сызыкка дип шаярып ала. Бу юлы да Фәрдия: "Ышый икән, тарт та ал, кызык булсын, алга" дип үртәп алды. Сүз шунда өзелде. Артык каты яңгырап, танго көе уйный башлады. Җирән егет Луизаның биленә кулын салды. Әминә каршына КАИ студенты Володя килеп башын иде. Фәрдияне йөргән егете физкультура факультеты студенты Зиятдин курсташлары атаганча Зайка бетереп алды. Озынча ак чырайлы Володя елмаеп нидер сөйли. Әмма Әминә аның сүзләрен ярым йыртыгына ишетә. Әйләнгеләгән арада бакыр башының аны күзәткәнен тоя. Ихтыярсыздан һәр хәрәкәтен аңа ышарлык итеп ясый иде. Музыка тынып биюдән туктап торган арада Фәрдия өзелгән сүзне дәвам итте. Ул инде һәр нәрсәнең дә төбенә төшәргә оста. Якташлар бит алар. Бер мәктәптә укыганнар, диде Луиза 2 яшькә кечерәк. Биегән, бөтерелгән арада Әминә чыннан да башта бик тиң булып күренгән бу пар арасында мөнәсәбәтләрнең үзенчәлеклерәк икәнлеген сизеп алды. Әйе, Луизаның күзләреннән нур сибелә, ә егетнең чырае җитди. Ул кочагындагы кызга абыйсы кебегрәк карый шикелле. Бәлки шулай тоелгандыр гына. Күзе сукыр түгел, башына тай типмәгән, нишләргә кирәген, дөресрәге, нишләргә ярамаганын баштук аңлады Әминә. Әмма аңлау бер, гамәл кылу икенче. Берничә биюдән соң ишектән ашыгып спорт костюмы кигән бер кыз килеп керде дә, Луиза янына барып, колагына нидер пышылдады. Икәүләшеп чыгып киттеләр. Була торган хәл. Тулай торакта бердән-бер телефон, ул аскы катта. Ишек төбендә кизү торучы Наилә апа янындагы тумбочкада тора. Мөгаен, Луизаны телефонга чакырганнардыр. Ә бәлки, авылыннан берәрсе килеп төшкәндер. Сәбәбе җиттидер. Чыгып китте кызый. Егет ялгыз калды. Ул арада дамский вальс игълан иттеләр. Кызлар егетләрне чакыра башлады. Мин синең Володяны чакырсам, каршы килмәссең бит, диде Фәрдия. Рәхәтләнеп бетерелер идем бер. Зайканы миңа калдырасыңмы? Вальс әйләнә белми бит ул, яратмый да. Китте Фәрдия Володяга таба. Басып калды Әминә сурайып. Шунда нишләргә тиеш иде инде ул? Кайсы егет янына барып кул сузарга? Акыл моңа җавап биреп өлгермәде. Аяклар үзеннән-үзе залның каршы ягына атлады. Бирегә беренче тапкыр килгән егеткә ятим кебек ялгызы басып тору читендер кебек тоелды. Хәленә керү теләге туды. Вальс биергә бик оста түгел икән үзе. Уңай якка әйләнгәндә иплегенә атласа да, кирегә бөтенләй бетерелә белми. Таныш булыйк, диде ул ничектер бик үз итеп, шул ук вакытта баласы тыбырак. Әмир мин. Беләм. Кем әйтте? Минем разведка яхшы эшли. Рәхмәт инде мине аңлауыңа. Нәрсәне аңлаган мин? Әминә аңа гаҗәпләнеп текәлде. Егетнең йөзендә һәммәсе бик килешле иде. Киң маңгайны карлыгач канаты кебек сызылган алтын су кашлар бизи. Төз борын, нык ияк, күзләре якты, куе җирән. Читтән караганда кырыс кебек, һәм елмайганда эчтән яктырып китә. Бик гади, хәтта кешелекле булып кала икән. Елмайганда алсу иреннәре читендә уң якта йомшак чыкырчык хасил булып, ихтыярсыздан карашны җәлеп итә. Синең белән биисем килгәнне аңлауыңа рәхмәт инде, дип Әминәне күкрәгенә кысып куйды ул. Күземдә лазер бар минем. Шуның аша хәбәр җибәргән идем. Тотып алгансың, шулай бит. Миңа лазер тәэсир итми. Күзлегемнең пыяласы калын, диде Әминә. Ятим кебек басып торасың, кызгандым. Син кимсең әле мине кызганырлык? Әминә мин. Шулай икәнлеге билгеле иде инде. Ничек икәнлеге? Исемнәребезнең бер иш икәнлеге. Штраус дигән композитор Вена вальсын нишләп шулай кыска итеп язды икән. Музыка туктады. Сүз иң кирәк җирендә өзелде. Егетләр кызларны беләкләреннән тотып элек басып торган урыннарына узата башладылар. Шунда гына күрде Әминә. Луиза да үз урынына кирип баскан, текәлеп аларга карап тора иде. Тулай тракта уза торган кичәләргә Луиза үзенең йөргән егетен бүтән алып кермәде.
Ләкин алтын чәчле әмир Әминәнең күңел түренә урнашып калган иде инде. Бер күрүдә бер-беренә үлеп гашыйк булган парлар турында әдәбиятта күп язылган. Михаил Булгаковның «Мастер белән Маргарита» исемле романында бу аеруча үтемле тасвирланган. Буш урамда икәү кара-каршы киләләр, күзләренә карашып туктап калалар. Сүзләр кирәкми, һәммәсе шул мизгелдә болай да аңлашыла.